Арсагыз әйтерсез миңа. Мен аны сөйлей алам, көптен ой. Ардыңызмы, абайлар? Сағат 8-ге хат вакытта 8-де алсам. Ничә минут бар әле? 40 минут. 40 минут? О, машалла. Ярар. Так, бу безнең тема булды шөкер буенча инде. Хәзер икенче темага керәбез иншалла. Мәсәлән, кешегә шундый кешеләр бар. Дин турында сөйли башласам, сөйләмә миңа дип әйтәләр. Ни өчен? Чөнки хәзер мин моны белсәм, минем өстемә йөк була бит. Намаз укыйсы була, ураза тотасы була. Белмәсәң яхшык. Сөйләмә дип әйтә инде. Белмәсәң яхшырак бит инде. Яхшыракмы или белү яхшыракмы? Менә шундый кешеләр бар. Юли хәзер мин динне белсәм, минем өстемә хәзер җаваплылык килә. Ответственность. Ответственность булмасын өчен качарга маташа шушы ответственность лучше миңа сөйләмә дип әйтә инде. Моңар параллельный пример китереп була. Мәсәлән, сез килдегез врачка. Врач сезгә диагноз әйтергә җыена. Сезнең бит инде хәзер рак бит. Операция ясарга кирәк. Өчен әйтәм, миңа сөйләмә, кирәк түгел. Сөйләмә миңа моны дип әйтәм. Белмәсәң яхшырак. Теге, мин лучше белмичә яшим. Теге врач моңар хәерлекне тели бит инде. Моңар хакны әйтә. Рак, моны лечить надо, даваламасаң һәр үлеп китәсең. Ал әйтә миңа моны сөйләмә ди. Акыллы кеше буламы бу? Моңа шулай ук дин турында сөйләмә дип әйтү, нәкъ шундый параллельный пример китерәм инде. Аннары икенче пример. Кеше, мәсәлән, безнең WhatsApp-тан килә бит әле, WhatsApp-тан түгел, SMS-тан килә бит әле, теге давыл башлана дип, мәсәлән, теге МЧС-тан инде. Сокланыгыз дип, чыга күрмәгез дип инде теге урамга, теге машина белән анда, либо хәзер буран дип әйтү, бу килә бит инде. Без аны сүндерәбез, кирәк түгел миңа дип, спокойно можешь машина белән чыгып китәргә. Белмәсәң яхшырак дип әйтәбез инде. Тоже шундый как параллельный пример инде. Аннары өченчесе пример. Мәсәлән, син мәктәптә укыйсың или университетта укыйсың. Әйтәсең, миңа экзамен турында лучше сөйләмәгез, белмәсәм яхшырак. Теге әзерләргә, аңа бит экзамен турында сөйләсәң, хәзер әзерләргә кирәк. Болай мин күңел тыныч, әзерләнмәсәм яхшырак дип уйлый инде бу. Ул әзерләнмәсә бит инде экзаменны провалить итә. Кеше уйлый, ислам бит инде ул теге кагыйдәләр. Әгәр дә мин бу баларның кагыйдәләрен белмәсәм, миңа була оправдание кыямәт көндә. Кыямәт көнендә. Мин Аллаһка әйтермен дип әйтә, мин белмәдем. Намаз укуны белмәдем, ураза тотуны белмәдем дип әйтә инде бу. Ул шулай дип уйлый. Менә мәсәлән, мисал шундый. Без машинага утырдык. Безнең права юк, кагыйдәне белмибез. Икәүбез машина белән утырып инде. Кызыл светофорны үтәбез, бәреләбез. Аннары тагын бәрелгәннән соң икенче машинага бәреләбез, өченче машинага бәреләбез. Ярас безне судка чакыралар. Судьяга син әйтәсең, зачем вы меня судите? Мин бит кагыйдәләр белмим. Нигә белмәгәч алайса машинага утырдың? Кая синең праваң алайса? То же самое, кыямәт көндә син әйтә алмыйсың, мин белмәдем дип. Син аны обязан белергә. Син аны мәчеткә килеп өйрәнергә тиеш булгансың, мәдрәсәгә барып һәм башка җирдә инде. Шуның өчен безнең тормышыбыз шуңа охшаган. Кайчан Аллаһ Тәгалә безне җир шарына урнаштырды? Җир шарында. Без бу дөньяга килдек. Дөнья. Раз бу дөньяга килдек,
Безнең өстебездә обязанность килеп чыга инде. Җаваплылык. Җаваплылык нинди? Аллаһны танырга, аңа буйсынырга. Чөнки бу дөнья Аллаһныкы. Аллаһ Тәгалә безгә күп нимәтләр бирде. Тән бирде, җан бирде, кояш бирде, ай бирде. И безнең өстебездә Аллаһ Тәгаләне танып, аңа буйсынырга. Анда мәсәлән, синең әти-әни бар икән. Синең өстендә әти-әнинең нәрсә хакларын белү. Аны өйрәнергә кирәк, аны үтәргә кирәк. Белмим дип әйтә алмыйсың, Аллаһ каршында син җавап бирәсең була. Балалар туды икән. Балаларның хакын өйрәнергә кирәк. Ничек аларны тәрбияләргә? Балаларның хакы өчәү. Беренчесе, балага узгач хатын-кыз бала туарга тиеш. Баланың хакы ул дөньяга килергә тиеш. Аны аборт ясарга ярамый, үтерергә ярамый. Әгәр дә аны үтерсәң, кыямәт көндә килер, әйтер, нинди гөнаһ өчен мине үтердегез дип әйтер. Икенче хак балага яхшы матур исем кушу, яхшы мәгънәле. Өченче хак балага яхшы тәрбия бирү. Өченчесе иң мөһиме. Балага тәрбия бирү 7 яшьтән 10 яшькә хәдеп ямасы сәламәтте аны намазга өйрәтегез ди. Намазга өйрәтмәсәк аларны без гөнаһлы булабыз. Ул бала андары кыямәт көне әйтер, мине өйрәтмәделәр, миңа сөйләмәделәр дип әйтер. Мәсәлән, синең ир бар икән, хатының бар икән. Син обязан ир хакын белергә, хатын хакын белергә. Күршеләрең бар икән, күрше хакын белергә обязан. И син шушы хакларны белеп үтәсәң, менә шунда бәхет була. Бәхет була, аны үтәсәң. Үтәмәсәң, бәхетсезлек килә сиңа. Кыямәт көнендә кеше будет спрошен дигән. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Аяхсабул инсану ай ятрука суда". Неужели кеше полагать итә, то что ул так просто без присмотра калыр дип инде? Неужели кеше уйлый, зря ул баракка килгән дип, что ул без присмотра Аллаһ Тәгаләне күреп тора бит инде. И син кешегә Коръән турында сөйлисе килә, но теге кеше әйтә икән, миңа сөйләмә ди. Хәзер син миңа сөйләсәң, миңа бу хакларның тисе була дип. И ул уйлый, то что моның турында сөйләсәң, аңар проблема өстенә проблема, проблема өстенә проблема дип уйлый инде. Но без күрәбез, әгәр дә без буларны үтәсәк, мәсәлән, намаз укысак, Аллаһның хакы үтмәйме булаймы? Намаз. Уразаны тотсак, әти-әни хакын үтәсәк, менә намазга басса, уразага басса, кешегә нимәтләр бара килә башлый. Аллаһны таный башлый, күңелгә рәхәтлек килә башлый, тынычлык килә. И кеше әйтә икән, "Эх, нишләп мин моны иртәрәк белмәдем микән?" Шундый уйлар бармы сездә? Теге кемдер 50 яшьтә намаз укый башлады, кемдер 60 яшьтә укый башлады. Намазга баскач, Аллаһ Тәгалә күңелгә тынычлык бирде, рәхәтлек бирде. Син беләсең, үлгәннән соң нәрсә була синең белән. И синең күңелең тыныч. И син уйлыйсың, "Эх, нишләп мин моны иртәрәк белмәдем микән?" дип. И кем на самом деле диннең ләззәтен татып карады икән, аның кире элекке тормышына кайтасы килми инде. Кайчан кеше шушындай начарлыктан чыкты, Аллаһ Тәгаләнең диненә керде икән, кире аның начар тормышына кайтасы килми. Но әгәр дә кеше Аллаһны кабул итми, Аллаһ Тәгаләнең кагыйдәләрен кабул итми икән, шушы хакны үтәми икән, моңар була 3 реакция. 3 реакция. Согласно Ньютону дигән, любая реакция, любой нәрсәгә бар реакция. Монда да бар, әгәр дә син Коръәнне кабул итмисәң, Аллаһ Тәгаләнең динен кабул итмисәң, үтәмисең икән, моңар була 3 реакция.
Беренчесе дөньяда. Дөньяда. Икенчесе кыямәт көнендә. Кыямәт көнендә. Өченчесе кыямәттән соң. Дөньяда реакция була, син хакларны үтәмәсен. Попробуй, мәсәлән, ир хакын үтәмә, хатын хакын үтәмә, балалар хакын үтәмә. Ул җыела, бала тәрбиясез кала. Хатынны хөрмәтләми сине, мәсәлән. Күңел тыныч түгел ул вакытында инде. Шуның өчен бу кагыйдалар безнең өчен Аллаһ та куйды. Аллаһ Тәгалә Кур'анда әйтә: "Мен аграда анху фа иннаху яхмил йомил кыямати визра." Кем дия? Kur'an'dan boş torttu. Na bu kıyamet gününde diye zor yük üstüne alır diye. Yani tamuka gider diyen söz. Bu dünyada şu yükünü alıp barmasa o kıyamet gününde o üstüne şunday zor yük alır diye. Onları koytabız dünyaya. Dünyada ne reaksiya bola? Eğer de kişi Kur'an boyunca yaşamasa. Dünyada. Dünyada ne reaksiya bola? Eğer de ol Allah Teala'nın hakkını ötemese. Kur'an'da Allah Teala ayta: "Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, faman ittaba hudaya fala yadillu ve la yashqa." Eğer de mindən de Allah Teala ayta hidayet irişə diye. Hidayet irişə. Hidayet Allah'ın yolu. Mesela oşta sidelerler, mesela bir kişi siledi sana din turunda. Sana bu hidayet erişti. Allah'ın dini sana erişti. فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَيَ Eğer de o hidayet yolunda barsa, şu yol bilen barsa, namaz bilen barsa, urasa bilen barsa, nese bulamana? Kur'an'da Allah Teala ayta: "Fala yadillu" birinci değil. Birinci adaşmaz değil. Birinci adaşmaz. Yani ruhiyattan. Ruhiyattan yollar көп. Hristiyan yolu var, Yahud yolu var, sınımlarga, putlarga tapınışı yol var. Yani Buddizm var mesela. Yıldız neme yolları var mesela. Adaşa торган yollar bir көп. Şeytan yolları көп anda. Ne diyor ona yollar yok. Allah Teala bizni şu doğru yoldan alıp baracak. Birincisi, o bir zor, muhim bir. Onlara Allah Teala ayta: "Ve la yashqa" deydi. Bəxtsiz bulmaydı. Bəxtsiz bulmaydı. Mana Allah Teala şu iki birini biri. Yani oşlarda hazretler vaazlar söyleyeyim mesela. Tınadın, erişti sana. Sen meşritte yeri başladın, namaz okuy başladın, urazat tuta başladın. Sen adaşmısın, sen bəxtli bulasın diye. Bu Allah Teala vaada ite. Biz neçə prosent Allah Teala'nın sözlerine şınavız mı iken? Bir hazret etmişli mesela bir eyber ağırtsa biz barabız rayonный больницаға. Rayonный больницадан bizden жіберәләр областной больницаға. Ondan davalay almıyorlar iken жіберәләр федеральный больницаға инде. Мәскәүгә жіберәләр. Мәскәүдә шушы федеральный больницада профессорга киләсен син. Ул синең теге карточканы карый. Анда синең bütün теге анализлар бар. Диагноз куйган. И врач әйтә икән, профессор бу зур дәрәҗәле профессор. Сиңа операциясы булмый, операция сара кирәк обязательно яту үләсен. Нечә процент без шушы профессорга шанабыз? Ну 98-99 шанабыз бит. Шанабыз. Раз шундый дәрәҗәле кеше безгә әйтте икән, операция булмый, кирәк бит инде. Но нечә процент без Аллаһка шанабыз ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, туры юлга барсаң, адашмыйсың ди, бәхетле буласың ди. Кур'ан менә азан әйткәндә хайя галәл фалах. Ашыгыз бәхеткә дип килә бит инде. Котылуга, тамутына бәхеткә ашыгыз.
Без шушы сүзгә күп ышанабыз микән? Ничә кеше мәчеткә килә намаз укырга? Но ومن أعرض Аллаһ Тәгалә әйтә. Монда уже киресенчә китә. Бу дөньяда. Но кем баш тартты дие, баш тартты. Шушы туры юлдан кабул итмәде. Менә мәсәлән, ашта вагаз сөйләделәр. Тыңлады ул аны. Нәрсә әкиятләр сөйли бу хәзрәт дип уйлый инде ул. Кабул итмәде аны. Моңа нәрсә була? Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, аңар вәгъдә итә. ومن أعرض عن ذكري Әгәр дә ул баш тартса минем зикремнән, зикр дигән сүз аны искә алу. Искә алу була Коръән. Коръәннән баш тартса ди. فإن له معيشة ضنكا була ди. Аның тормышы була донкан. Аны арабча язып куям хәзер. Аны тамаса ул. Донкан. Бу тәрҗемә ителә тор тормышы була ди, тор дип. Аның мәгънәсе күп. Моның тормышы тор була ди. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Кыямәт көндә без аны сукыр килеш бастырыбыз ди. Менә дөньяда аның тормышы тор була. Узки була инде тор. Һәм ахиратта ул сукыр килеш басар Аллаһ кашына. Юл әйтер, я Раббым, нишәп син мине сукыр иттең, мин дөньяда күрдем, Аллаһ Тәгалә әйтер, мин сиңа Коръәнне, күпме мөҗизалар җибәрдем ди, знамения җибәрдем, Коръән сиңа вагаз сөйләделәр, ә син аны кабул итмәдең минем мөҗизаларны. Күзем белән күрмәдең. Шуның өчен кыямәт көндә син сукыр булырсың ди. Хәзер аната мисал донкан. Моны перевод на русском языке тяжкая, подавленная, депрессивная жизнь. Обычно шулай переводить инде. Мин теге словарьдан карадым, Барановның переводится донкан стесненность, крайняя нужда. Татарча тор тормыш була инде. Менә донкан дигән сүз моның була тяжкая, подавленная, депрессивная жизнь. Кем Коръәннән баш тарта? Ягъни кем Коръәннән баш тарта икән? Моның тор тормышы кайда, нәрсәдә була? Монда килә проблемалар күп. Проблемы. Нинди проблемалар барга килә? Гаиләдә барга килә проблема. Икенчесе нәрсәдә проблема барга килә? Карьера инде ул эш дип әйтәбез инде, эштә. Өченчесе проблем барга килә сәламәтлек. Өченчесе проблема барга килә эмоциональное состояние. Эмоциональное состояние. Анда бар аны тагын, монда 4 язылган инде. Яндары моның однокоренной сүзе бар, дункатун дигән. Дункатун однокоренной, то есть бер тамыр. Моның мәгънәсе нәрсә ул дункатун? Хәзер моннан укыйм, язган идем. На арабском языке звучит заложенность носа. Это, это ваш нос забит настолько много слизью, что ваше лицо опухает, и вы не можете дышать носом, глаза слезятся и готовы вылезти наружу деген. То есть дункатун переводится для манда манкатулды бик күп итеп, бит шиште и баш авырта. Шартларга тора башында. Шу хәле күп дигәндә җыелды инде. Это однокоренной, мен анда анатырмын да, нишәп мин моны сезгә әйтәм инде. Андары сүз бар, однокоренной дунак дигән. Дунак переводится кеше эчендә итне тутырганнар теге симез кеше инде, шул шартларга тора. Яйсыз теге җире алмый теге тормышта авыр аңар теге шул хәле күп итеп ит тутырган теге күп итеп башлаган инде. Шулай тәрҗемә ителә.
Ощущать сильное давление изнутри. Чем больше вы наполняете шар, тем больше становится давление дегенде. Менә шушы мәгънәсе шулай килеп чыга. Хәзер онатам моны мәгънәсе дальше. Когда в носу много слизи, появляется давление и головная боль усиливается дигән мондай. Головная боль усиливается. Шулай бит, кажется, кубиты булгач. Донкун – это давление. Так. Монда ни демана килә безнең. Мин анаттым инде теге физический яктан. Монда хәзер рухи яктан нинди теге килә. Эмоциональное состояние. Человеком, который быстро овладевает стресс, гнев и часто бросает в слезы. То есть моның проблемалар күп итеп җыелган. Гаиләдә проблема. То есть бу проблема решать итәр өчен бит Коръән буенча кирәк яшәргә. Безгә Аллаһ та бирде инструкция. Шулай бит. Менә мәсәлән машина сатып алабыз. 92 бензин, 95 бензин ярый. Мәсәлән, соляра салмыйбыз бит инде аңар. Телефонны сатып алабыз, аның бар инструкциясе. Даруны сатып алабыз, аның бар инструкциясе, ничек аны дөрес итеп кулланырга. Җанның да бар инструкциясе, Аллаһ та безгә аны бирде. И без әйтәбез, безгә ул кирәк түгел. Яннары начинается проблема инде. Гаиләдә ир хакын үтәмәдең, хатын хакын үтәмәдең, балалар хакын үтәмәдең, балалар үстеләр. Берсе наркоман, берсе алкаш. Мәсәлән, хатын белән хатын гүләт итә, син башны тотасың, эмоциональ состояние авыр. Карьерада килеп чыкмый. Эштән чыгардылар сине. Монда бәрде. Стресс башланды. Куя тобасын харышны. Монда синең хатының требует давай эшкә кер дип. Акча кирәк дип, балалар монда. Стресс монда башланды. Дальше әйттек, сәламәтлек. Сәламәтлек дә какшады. Эш авырта монда, я давление, я нәрсә монда. Именно шушы проблемалар җыелды да шар кебек теге шокларга матап тора. Менә Аллаһ Тәгалә әйтә, моның тормышы шундый була ди. Шундый була ди. И монда әйткән дальше. Часто бросать человеком, которого быстро овладевает стресс, гнев, его часто бросать в слезы. Он часто теряет здравомыслить. Кайчан шу хәле проблема җыелды кешедә. Нормально теге фикерлей алмый. Не может концентрироваться на чем-либо. У него нестабильное психическое состояние дигән. Он не способен анализировать происходящее здравомысленно, дип килә. Язылган инде. Это и понятно, когда на тебя что-то давит, и невозможно рассуждать. Когда на бу проблема на тебя давит, нормально рассуждать это булмый. Когда мы сильно нервничаем, мы не можем четко здраво мыслить. Вот что ждет человека, который намеренно отворачивается от поминания Аллаха. Дөньяда ук шулай була инде. Вот намеренно Аллаһ Тәгаләнең диненнән баш тарта икән, шул нәрсә була. Стесненность под сильным давлением. Вся ихняя жизнь становится сплошным давлением и тяготой. Вот это такое слово дигән инде. Донкан. И сама жизнь полностью становится стрессом, постоянно будут напряженными. Беды и проблемы их будут настигать со всех сторон. То, что могло их избавить их от стресса, это Коръән. Аллаһка кайт, Коръәнгә бас, Коръән буенча яшә. Хакын өйрән, Аллаһның хакын өйрән, баланың хакын өйрән, хатының хакын өйрән, үтә аны. Проблема постепенно решаться итәчәк иншаллах. Они полагали, что Коран сделает их жизнь тяжко, стесненно диминде. Но получилось наоборот. Килеп чыкты. Но кем моны кабул итә? То есть бош тартмый Коръәннән инде. Аның нәрсә булачак? Ама юридиллаху айяхдияху яшрах содраху лил-ислам. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлдан алып барырга ди, аның күкрәген ислам дингә ача ди. Күкрәге ачыла. Хава кіріп китә. Дөнья ачыла, рахат булып китә. Менә бу проблемалар бездә бармы? Бар.
Сез уйлыйсыз, намаз укучыда юкмы ди? Бар. Күпмендә аны проблемалар. Но ул аны решать итә, ул аннан чыгу ишеген белә. Потому что Аллаһ аңа күрсәтте, Аллаһ та Коръәндә әйтә, әгәр дә миннән курыксагыз, ди, мин чыгу ишекне күрсәтәм ди, шушы проблемаларны ди. И даже мондый нәрсәләр булса инде проблемалар килеп чыкса, аны йөрәге бар тынычрак намного. Потому что ул белә, бу дөньяда ул бетәчәк, ул Аллаһка без кайтабыз барыбер. И Мухаммад пәйгамбер сәлләм әйтте, иманлы кешенең ди, мин хәленә гаҗәпләнәм ди. Әгәр дә аңар берәр нинди яхшы әйбер ирешә, ул аңар шатлана, шөкер итә ди. Әгәр берәр нинди авырлык ирешә ди, аңар сабыр итә ди, бу да аңар хәерле ди. Нинди генә положение булмасын ди, Мухаммад пәйгамбер сәлләм әйтте, мин аңар аптырыйм ди, гаҗәпләнәм ди. Аны һәр вакытта да хәерле положение ди. Бәла кала килсә сабыр итә. Җиңеллек килсә шөкер итә. Они думают, что они делают себе облегчение, не изучая религию, хотя страшная реальность такова, что их тяжесть состоит в том, что они не обращаются к Корану, словам Аллаха, который бы смог избавить их от этого давления. Задумайтесь, ведь это убыток в этой и вечной жизни дипкина. Бу дөньяда да хәсрәт, ахиратта да хәсрәт. Кем динне кабул итми һәм дин буенча яшәмәй. И Аллаһ та әйтә, "Унахшуху йомил кыямати ама", без аны ди кыямәт көндә сукыр килеш бастырабыз ди. Сукыр килеш бастыргач, аңар тагын стресс була. Мин бит дөньяда күрдем, нишап ярпмала мине сукыр итте. Аллаһ та әйтә, син бит минем муҗизаларны күрмәдең дип әйтер. Ты хотел смотреть на жизнь как хочешь, ты не хотел этого совета дигән. Если так, то ты не получишь и света в судный день. Аллаһ та әйтер, твоим глазам не дано увидеть свет. Шуны белән тәмам иншаллах. Субханак ва бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу.